Исәнмесез, саумысыз дип сезне ТМТV каналында кайнар сәламле мин Эльвина. Сез татар эстрадасы турында яңа мәгълүматларны белергә телисез икән? Димәк, шоу-биз тапшыруы нәкъ сезнең өчен. Бүгенге тапшыруда Айдар Галимов концертында Салават Фатхетдиновның җырын башкарган. Ринат Рахматуллинга җәяүлеләр рәхмәт әйтә. Алина Даутова тормыш иптәшенә нәрсә бүләк иткән? Ранил Нуриев машинасын ни өчен саткан? Булар һәм башкалар шоу-биз тапшыруының бүгенге чыгарылышында. ТМТV каналыннан аерылмагыз. Иң кызыгы әле алда. Хәния Фәрхи гастрольләрен дәвам итә. Кайда гына барса да татар эстрадасының примадоннасын җылы каршы алалар. Чәчәк бәйләмнәреннән башка төрле бүләкләр ясыйлар. Иң кызыгы ризыклар белән сыйлыйлар. Күптән түгел генә Хәния ханым 3 көнлек концертлары белән Чиләбе якларында булып кайткан. Җырларның берсендә сәхнәгә 75 яшьлек бабай сикереп менеп, чәчәк бәйләмнәре бирә һәм бии башлый. Җыр беткәнче бии, икенче җыр башлангачта биюен туктатмый. Аннары дәртле баба ялмыша барып, җырчыны кочаклый, хәтта прическасына кадәр тотып карый. Хәния ханымны мондый күренеш шаккаттыра. Бәйрәм театрында җырлаган егетләре бабайны йомшак кына сәхнәдән төшүен сорыйлар. Һәм концерт уңышлы гына дәвам итә. Зәңгәр чәчәк күзләреңдә Инҗеме соң яшьме соң Ни карыйсың мөлдер әтеп Ник бер сүз дә дәшмисең Ни карыйсың мөлдер әтеп Ник бер сүз дә дәшмисең Зәңгәр чәчәк моңсуланып Карама миңа һаман Мин үзем дә синең кебек Сагыну утында янам Мин үзем дә синең кебек Сагыну утында янам Ринат Рахматуллин күптән түгел генә Оренбург якларында гастрольләре белән йөреп кайткан. Аны ул якларда иң шаккатырганы юллар хәле. Шәһәре бик таза, бер тарткан кеше күрмәдек, ә менә юллары шаккатыргыч. Водительләр каршыга да чыга, юл уртасыннан да, бордюрдан да йөри дип сөйләде Ринат абый. Җәяүләргә карата бөтенләй ихтирам юк икән анда. Ринат абый бер җәяүле кеше алдында туктап, кешене үткәргән өчен теге аңа рәхмәтләр укый башын иеп үткән. Кадерле тамашачылар, кайда гына булсагыз да, Казандамы, Оренбургтамы, юлда игътибар белән йөрегез. Ә хәзер бергәләп Ринат Рахматуллинның җырын тыңлыйк. Тәрәзәгә көзге яңгыр сибәли Үзәкләрне сагыну өзгәли Миндә дә бит кайгы хисләре Яңгыр юды синең үзләренә Тукта яңгыр яумалы Сагыш басты күңелемне аңлары Син кайдасың сөйгән ярым кайда син Үзләп сине тәрәзәдән көтәм мин Тукта яңгыр яумалы Сагыш басты күңелемне аңлары Син кайдасың сөйгән ярым кайда син Үзләп сине тәрәзәдән көтәм мин Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов та гастрольләре белән йөри. Күптән түгел җырчы Екатеринбург якларында булып кайтты. Концерт бик матур барды. Тамашачылар да җырчыны бик җылы каршы алдылар. Гадәттәгечә, залда утыручы тамашачылар Айдар абыйга хатларын юлладылар, ә җырчы аларны укыды. Шулай хатларның берсендә: "Миннән кичә ирем китте, елыйсыларым килә. Зинһар өчен
Салават Фатхетдиновның «Салкын шәй» җырын җырлагыз әле дип язылган иде. Тамашачылар хатның эштәлеген ишеткәч көлеп җибәрәләр. Ә Айдар абый югалып калмыйча «Салкын шәйнең» кушымтасын башкара. Нәтиҗәдә зал аңа кушылып җырлый. Üstəne yanında gülsiyene götür Yalnızım üstəne yanında soğunan şeyler işin Min yaratkan karlar yawa bugün Min toğan kış kildi bayılda Gınar ozgan sayın toğan günler Күңелдейкен kıyında Elekeday bolmaz bir narsada Elekeday tugel bir kimda derkinde Vakayallar bölegi seni minga Karlar yavan şuşa derkinde Шоу-біз тапшыруының алдағы шығарылышының бірсінде біз коллегабыз музыкаль бейіклік тапшыруының алып барушысы Ранил Нуриев Мәскәүгә күшіп кетірге жиына деп сөйләп узган идек. Һәм менә кадерле тамашачылар, ул инде Мәскәүдә. Мәскәүгә киткәндә үзем белән бер нәрсә дә алмадым. Киләчәккә аяк басканда үткәнне үзең белән истерәү килешми. Әйберләрне тегендә дә алып була ди ул. Ранил хәтта яраткан машинасын, Кадиллагын да сатуга куйган. Иң куанычлысы, Ранил ТМТV каналында эшләүне ташларга җыенмый. Без каналның җитәкчеләре белән бергә музыкаль бийеклек тапшыруын башлап җибәрдек. Минем уйлавымча, бик яхшы башладык. Музыкаль бийеклек хәзер каналның мөһим хит парады. Миңа бу тапшыруның бердән-бер алып баручысы вазифасын тапшырганнар икән, димәк мин өметләрне акларга тиеш дип сөйләде ул. Ранил әлеге тапшыру өстендә эшләү һәм туганнары белән күрешү өчен Казанга килеп йөриячәк. Нәрсә булгандыр, шаярмый көлмим идем, дөньяның матурлыгын күрмәдем. Берни дә кызык түгел, юктан да төшә күңел, нигә шулай икәнен мин белми идем. Син минем янымда, бар дөнья көлә хәзер, мин бөтен дөньяның кочарга әзер. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер, тауларны күчерергә мин инде әзер. 23 апрельдә җырчы күптән түгел генә әни булган Алина Даутованың тормыш иптәшенең туган көне узды. Ресторанда дуслар, туганнар белән җыелышып, әлеге вакыйганы бергә гөрләп үткәргәннәр. Әтисен котларга дип бәйрәмгә ярты еллык кызлары Сәкинә дә барган. Кызыбызның үскәнен сизмибез дә, вакыт бик тиз үтә. Шуңа күрә һәр минутның, һәр секундның кадерен белеп яшәргә тырышабыз дип сөйләде җырчы. Тормыш иптәшенә Алина аларның фотоларынан аңлатырган фотоколлаж бүләк иткән һәм рус телендә җыр башкарган. Сөюләрем бәхетемә түгел, үкенергә икәне бирелгән. Йөрәккәем сискәнепләр китә, кирәкмисең дигән сүзеңнән. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвем беләм үземдә. Теге йөрәкне ничек кирәтимсең, синнән башка яши белергә. Кирәкмисең, кирәкмәвем беләм үземдә. Теге йөрәкне ничек кирәтимсең,
белергә тик йөрәкне ничек иретимсың Кичә генә 30 апрельдә өстәл теннисы буенча Гүзәл Уразованың чемпионаты үтте. Әлеге шара 3нче кат уза. Беренче еллардан чемпионат район күләмендә генә узса, хәзер чемпионатта катнашыр өчен Екатеринбургтан да, Башкортстаннан да, гомумән төрле төбәкләрдән киләләр. Һәр ел әлеге шарага килүче Гүзәл Уразова кызганычка каршы быел килә алмаган. Аның урынына катнашучылар алдында җырчының вәкиле чыгыш ясаган. Гүзәл Уразова Илдар Хакимов белән бар кешеләрнең концертларына багышлыйлар. Әйтеп үтәргә кирәк, 1 июньдә халыкара балалар яклау көнендә җырлы-моңлы пар Казанда Уникс концертлар залында улым дип исемләнгән өстәмә концерт бирәләр. Бу концерттан җыелган акчалар мохтаҗ балаларны тәрбияләүгә юлланачак. Хисләремне тиңнем кайнар кояшка Жылытырмын, эретермен, баткан булсаң сагышка. Кара күзләремә кара, яратам тик сине. Безне бәхет алда көтә, югына да мине. Кара күзләремә кара, яратам тик сине безне бәхет алда көтә, югына да мине. Шоу-биз тапшыруында өр-яңа клип премьераны бергәләп карыйбыз. Урамнардан узар, күңел сызар, изләп йөрим парлы эзләрне, баш очымда зәңгәр болыт һаман хәтерләтә синең күзләрне. Син сөялеп торган каеннарга җилләр булып килеп сарылдым. Ишет әле, ишет тавышымны, мин бит сине шундый сагындым. Күңелемдә синең сүрәт яши, син яртысы һаман җанымның. Еллар кичеп әрнүемне ишет, мин бит сине шундый сагындым. Син сөялеп торган каеннарга җилләр булып килеп сарылдым. Ишет әле, ишет тавышымны, мин бит сине шундый сагындым. Кайтар әле, кайтар минем синле, иң бәхетле рәхәт чагымны. Йөрәгемдә кояш булып
Шоу-биз тапшыруның командасы Илсия Бәдретдинова белән очрашып, аның белән әңгәмә кырды. Бу әңгәмәдән ни килеп чыкканын киләсе репортажда карагыз. Исәнмесез дуслар, әлеге репортаж безнең май бәйрәмнәренә багышланган. Без сезне бәйрәмнәр белән котлыйбыз һәм инде бүгенге кунагыбыз белән таныштырабыз. Татар җыры фестивале лауреаты, ТМТV премиясе лауреаты, күбегезнең яраткан җырчысы Илсия Бәдретдинова бүген кунакта. Май бәйрәме ул хезмәт бәйрәме һәм инде без аны бүген эшләтәчәкбез. Рәхмәт бик зур сиңа. Дуслар, сыерлар белән саубулаштык. Ярты чилектән дә артык без сөтне саудык. Үзем дә тырышып карадым. Илсия, молодец. Кул ияләшкәнме? Авыр булмадымы сиңа менә савырга? Элек сауган инде соңгы тапкыр. Аз гына сизелә инде, бар тиге тиз генә сава торган түгел, но бер эшләгән әйбер бик алай онтылмый инде ул. Нормально, тәртип, мин үз средамда. Карале, я дустым, сиңа рәхәтләнеп монда дайрка гына булырга калган инде. Җырлап әрәм булып йөрисең. Авыл җиренә кагылганда любой эш. Печән чабам, сыер савам, тракторда йөрим. Бөтен бер эшли беләм, башы уңган хатыны гаҗәп. Эш эшләнде, хәзер инде рәхәтләнеп без сөттән авыз итәргә, ял итәргә киттек. Киттек нака. Киттек. Doğmuştan akşa yaratam, akşa bile yaratmay. Küpme gele tırışsam da berdiğine de artmay. Elleriyle eşilep karım kesere akşa tulmay. Tünü boyak yallansam da nigedir bayıp bulmay. Bulmayım de bulmağaş, savalarda tulmağaş. İçmezsem birer kabıyan kazanda oturmağaş. Bulmayın de bulmağaş, aktarışta tulmağaş. İçmezsem birer kabıyan zorda çaylık bulmağaş. Илсия, сауган сөтне авыз итәчәкбез. Кая стаканнар? Стаканнарында сөтле чәй. Парной. Йылы. Сөтле чәй эчәбез, авыз итәбез бүген. Эчеп кара, аннарысын синнән эмоцияларны сорыйм әле, әйдә. 15 минут утыр, үлмәсәм мин эшермен. Киттек җанага. Әйдә. Янәшәдә, хатын-кызның янәшәсендә һәр вакыт терәк, якын кешесе булырга тиеш дип әйтәләр. Менә бу төшенчә белән, менә бу сүз белән син килешәсеңме, нәрсә уйлыйсың моның турында? 100% килешәм. Хатын-кызның иң зур бәхете ир-ат артында булу. Ул бала карарга тиеш, гөлләр үстерергә тиеш, кыймак пешерергә тиеш. Ирен күпмедер дәрәҗәдә куркып хәтта. Бик каты хөрмәт итеп һәм күпмедер процент хәтта куркып аның эштән кайтканын көтеп утырырга тиеш дип уйлыйм. Ир-ат кеше көчле рухлы кеше булырга тиеш. Кычкырмыйчы, сукмыйчы, күз карашы белән кадаклап куя торган. Менә мин шушылай дип әйттем дип. Әгәр дә өйдәге хатын-кыздан ир-ат көчлерәк була икән, шунда гаилә була. Менә хәзер Илсия битендә сер түгел, син улың белән генә яшәп ятасың, алдагы көндә күз алыйсыңмы тормышыңны яңа бер тормыш иптәше белән күргәнеңне? Мин әлегә берәр дә әйтә алмыйм, миңа 35 яшь. Бер яктан караганда әле теге гомер әле башланып кына киләдер кебек, алай бик картта түгел кебек. Икенче яклап уйлап карасаң, минем улыма җәй көне 13 яшь тула.
ул минем бик холыклы һәм мин аның шулай холыклы булуына чиксез шатмын. Хәтта ул прям чын ират булып үсә торган бала. Минем язмышым улым кулында. Бүгенге көндә әле теге ирләр турында уйлаган юк гомумән. Мин табын артында сөйлим, теге бу конфетләрне утыра инде, матур сөйләп утыра телевизордан, шулай булырга, шулай сөйләргә тиеш инде бу дип уйлаган кешеләргә нәк сөйлим. Бүгенге көндә минем бер күңелемдә юк һәм тиз арада булырдыр дип тә уйламыйм. Минем күңелем анарда түгел. Минем яши башлаган вакытым гына. Син бит инде артист кеше, популяр, бөтен кеше күрә, егетләрдә, иратларда күрә. Нәрсә инде ухажерларың бармы? Алар гомер буена булдылар. Теге бөтенесенә дә игътибар итсәң, бар бит менә шундый хатын-кызлар. Ой, күрдегезме, ул миңа шушылай карады. Ой, менә булай булды. Ну, без теге сәхнәдә йөргән кешеләр буларак, аларга туйынган халык бит инде. Шак каттырганы бармы менә араларында? Андыйлары да бар. Безнең районга килгәчтен елга бер генә тапкыр сиңа киләм дип әйтсәң, мин махсус ис алам, гөлләр үстерәм, бу уйга бүтән бер кемне дә кертмим, сине генә көтеп утырам дип андый кешеләр дә булгалады инде. Бар, алар бит артист булганга күрә шулай әйтәләр инде. Алар сәхнәдәге Илсия Бәдретдинованы яраталар. Мин тормышта гомумән бүтән төрле кеше. Бөтенләй бүтән төрле кеше. Менә син инде күп хатын-кызларга үрнәк дип әйтергә була. Ялгыз калган хатын-кызларга ниндирәк киңәш бирер идең? Бөтен нәрсә дә вакытлыча. Бөтен әйбер дә үтә. Кайбер вакытта иң якын кешеңне югалтасың, уйлыйсың, бүтән миңа тормыш кирәк түгел дип. Вакыт. Иң яхшы врач вакыт. Үткәннәр белән яшәргә ярамый һич кенә дә. Менә минем бар бүгенге көнем, минем бар киләчәгем. Кайбер вакытта теге кешеләр белән сөйләшеп утырабыз да, хыялы инде син диләр. Менә минем шушылай булачак, минем булай булачак дип сөйлим дә, кит инде, хыялланма инде. Мин хыялланмыйм, мин беләм. Минем бөтенесе дә әйбәт булачак. Бүтән информация булырга тиеш түгел башта. Ниндидер теге төшенкелеккә бирелә торган, менә булай булыр инде, булай булыр инде. Бүгенге көндә бу галимнәр белән дәлилләнгән нәрсә, яман шир белән ширли торган кешегә үзенең ширен әйтсәң, 2 атнадан ул кеше үләргә мөмкин. Әгәр дә үзенең ширли икәнен белмәсә, ул 50 ел яшәргә мөмкин. Шуның өчен бөтен әйбер дә үз-үзеңне психологик яктан әзерләүдән тора. Контроль, только контроль. Әз генә каты булырга кирәк. Менә минем мәсәлән теге күңелне җибетә алган кеше бердән-бер Илфагыя. Без 13 буена яшәдек. Мин төгәл әйтә алам, бу дөньяда алардан башка мине 100% белә торган кеше бардыр дип уйладым хәтта. Әле дә хәзер дә синең өчен якын кешеме? Әлбәттә, ул минем баламның атасы ич. Менә инде күп кенә сүзләр йөри, үзебез дә күргәнебез бар дип әйтергә була. Сез инде гомумән аерылган дип саналасыз, ләкин сезне гел бергә күрергә була, яхшы мөнәсәбәттә аралашасыз. Бу пиар гына түгелме дип уйлап куясыз килә. Инде елдан артык аерым яшибез, аның үзенең шәхси тормышы, без улым белән аерым яшибез. Менә 13 ел буена яхшы ир булып торганда, миннән аерылгачтың гына начар кешегә әйләнеп куя алмый бит инде, кисәк кенә. Илфак бик әйбәт кеше ул. Ишәп мин аның белән дошманлашып торырга тиеш. Бу бит әле минем шефым аның өстенә. Продюсер кебек инде. Ул минем продюсер кебек түгел, ул минем чынлап та продюсерым, ул продюсер исемен дә шушы проект аша алды инде. Без бергә башладык. Мин җырчы түгел, ул продюсер түгел. Без бер-беребезгә терәк булып башлаган кешеләр, ул минем шефым бүгенге көнгә хәтлек. Бар кешеңне җаяп торпас, бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Бар кешеңне җаяп торпас, бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Инде хәзер иҗатка да күчеп китик. Син әле ялгышмасам, үзенчәлекле җыр, үзенчәлекле тема номинациясендә дәгъва кылдың. Менә бу җырларны сиңа мин ялгышмасам инде әлегә дә баягы Илфак абый ярдәм иҗат итте. Алдагы көннәрдә дә шундый җырларны синең белән көтергәме? Әлбәттә.
Менә син күз алдыңа китерә аласыңмы минем чәчкәләр турында җырлаганны мәсәлән, или мәхәббәт турында елый-елый башны идәнгә бәрә-бәрә теге ташлап киттең бит. Бар минем мәхәббәт турында җырлар да бар. Алар бүтән төрле. Көз көне чыгабыз мине шайтан котырта дигән яңа программа белән, Алла бергән булса. Елына 180 концерт эшләп килдек. Быел бит инде менә шушы тормыштагы чиплар белән әзрәк үземнең концертлар булмый торды. Август аеннан чыгабыз без. Ниндирәк фишкалар, ниндирәк нәрсә белән җәлеп итәргә уйлыйсың халыкны? Мин бер вакытта да теге карыйсың анда белдерүләргә язып куйган супер, пупер, мега шоу, биюләр, тагы нәрсәкәләр, теге сезгә күрелмәгән хәл. Анда әйбер булмады бер вакытта да. Минем афишада тора, минем йөз һәм Илсия Бәдретдинова. Бәттә шуның белән. Шуның белән тулы заллар җыела. Шуның белән тулы заллар җыелап, мин сәхнәдән дә әйткәнем бар. Әлдә йөри инде бу тамашачы минем концертларга, мин бармасым. Илсия, хәзер инде яшь егетләр, кызлар сәхнә турында хыялланып йөриләр. Аларга сәхнәгә чыгарга, популяр булырга мөмкинлекләр тудырылганмы, бармы? Тырышырга мөмкинлек бармы? Бардыр дип уйлыйм. Без башлаганда әзрәк авыррак иде ул нәрсә. Хәзер аерым эшләүче фирмалар бар бит аның белән. Менә Барс Медиа шушы ялгышмасам 21 майда кайдыр шулай ишетелде. 21 майда Тинчурин театрында кастинг оештыралар дип. Бу кемдер өчен бик зур возможность булырга мөмкин. Мөмкинлек. Барырга кирәк, үзеңне күрсәтергә кирәк. Анда алып баручылар, җырчылар, аның үзенең таләпләре бар. Мин теге төгәл нюансларын әйтә алмыйм. Төгәл беләм 21 май көнне Тинчурин театрында икәнен. Аны яшьләр хәзер бик акыллы бит инде. Инстаграмда, контактта бардыр инде. Инстаграмда, контактта һәм башкаларда күп җырчылар чыгарды Барс Медиа бүгенге көндә. Чыгарды һәм чыгарачактыр дип уйлыйм. Күп кенә бүгенге көндә чынлап та бик популяр шәхесләр, артистлар, алар кайчандыр менә шушы Барс Медиа тартып чыгарган кешеләр. Илсия, менә сине хәзер тормышта ялгыз дип әйтеп булмый. Чөнки синең бер кайчанда калдырмый торган дустың, улың Нариман бар. Бер кайчанда калдырмый дип әйтү дөрес түгелдер дип уйлыйм, чөнки без әти-әниләр белеп яшәргә тиеш инде. Илсия бүген гаеп кенә табып тора. Юк, мен төгәллек кертеп торам. Алар үсәләр дә, аларның китә торган гадәтләре бар. Бу минем бурычым бүгенге көндә. Алайны үстереп, аякка бастырып кеше итү. Нариман иң мөһим кешем. Ул минем бөтенләй, ул минем дөньям, ул минем халам. Нариман минем, ул минем яшәешем, ул минем тормышым. Менә ничек тәрбиялисең? Вакыт җитәме? Гастрольләрдән кайтып, яисә синең белән йөриме? Ул безнең бик самостоятельный малай, анарга 13 тула бит инде хәзер җәйкенә. Мин үземне, мәсәлән, теге мин яхшы әни булдым дип әйтә алмыйм. Яхшы әни минем күз аллавымча ул теге башыннан гына сыпырып утыра торган, менә шәпәкләп кенә җоклата торган, шундый әнидер дип күз алдыма китерәм мин теге кинолар карап. Бит әкияттәге әни. Минем алай утырырга мөмкинчелегем булмады. Только өйдә булганда гына. Һәр вакыт контрольдәдер инде ул. Һәр вакытта контрольдә, но контрольдә икәнне мин анарга күрсәтмәскә тырышам. Мин аның дусты. Мин аның әнисе түгел, мин аның дусты. Без аның белән бик авыр темаларга, бик четерекле әйберләр турында сөйләшәбез, бик җитди әйберләр турында сөйләшәбез. Но мин бер вакытта да мин синең әниең, син мине тыңларга тиешсең дип индидер теге приказ буенча эшләткәнем булмады. Мин аның дусты. Менә хәзер бит инде 13 яшь. Менә шул вакытта кеше характеры да үзгәрә, үсә бит инде. Авырлыклар тумыймы соң? Нинди булса теге аңлашылмаучылыклар. Ул ират һәм ул әни малае булырга тиеш түгел. Менә именно шушылай булып үссен ул. Сөйләшәбез дә, мин әйтәм, менә бу минем фикер дип әйтәм. Ул шул ук секундта минем күземә карап әйтергә мөмкин. Ярар, бик әйбәт булган. Менә мин менә булай уйлыйм дип. Шуның белән таралышабыз. Һәрбер кеше шәхес, һәрбер кешенең үзенең фикере булырга тиеш. Бигрәк тә ират кешенекен. Теге анда кыйнап бетереп, малаяктагы алай түгел, мин синең анаң, син мине тыңларга тиеш. Менә булай бер вакытта да алай дип әйткән. Кычкырышу юк инде. Юк. Дуслар, эш сөючән Илсия Бәдретдинова безне бүген парной сөт белән авыз иттерде. Һәм инде сезне чын күңелдән 1 май бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Май бәйрәмнәре белән котлыйбыз, җәмәгать. Мин тамашачыларга әйтим әле бер-ике матур. Әйдә, рәхмәт. Бүген көндә артистлар шуның кадәрле күп, монда теге йолдыз булып сөйләшеп утырабыз. Эй, бысы булай, җәмәгать. Сез булмасагыз берәр дә барып чыкмый. Бүгенге көндә теге әллә ничә миллионга клиплар төшереп, мондай ротациялар биреп, үзен әллә кемгә куеп йөри торган артистлар да сез концертына килеп утырмасагыз беркем дә түгел дигән сүз. Безнең язмыш сезнең кулда. Бу мин моны түгел аңлап әйтәм. Исән сау булыгыз, бай булыгыз.
кәефле булыгыз, күңелегез тыныч булсын, концертларга йөри алырлык дәрәҗәдә байлыгыз һәм күңел тынычлыгыгыз менә бусы иң мөһиме. Дуслар, ял итергә онытмагыз, концертларга килегез. Саубуллашабызмы? Саубуллашабыз. Киттек. Пока-пока. Бүгенге яңалыклар тамам. Татар шоу-бизнесының яңалыкларын беренче булып беләсегез килсә, һәр якшәмбе кичке 8-дә шоу-без тапшыруын карагыз. Яки безнең ВКонтакте официаль төркемебездә күзәтеп барыгыз. Әлегә мин Эльвина сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока. Сез туйга әзерләнәсезме? Make-up ателье визаж һәм стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист-стилистлар сезне иң мөһим тантанага әзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.